Ура компаниясы белән беррәттән мал азыгы хәзерләү дә дәвам итә. Билгеле, терлекчелек продукциясын арттыруда мал азыгының җиткелекле булуы һәм аның сыйфатлы мөһим роль уйный. Бу җәһәттән Илеш МТС җәмгыяте уңганнары кышлату чорында маллардан күбрәк продукция алу һәм мөгезле эре терлекләрнең баш санын саклау максатында җиткелекле азык запасы булдыру өчен аяз көннең һәр сәгатен тулысынча файдаланырга тырыша. Күптән түгел безнең җәдид төркем дә әлеге хуҗалыкта кунакта булып кайтты. Ул вакытта инде 88 гектар майданны биләгән күп еллык үләннәр басуында эш кайный иде. Биредә Рәсил Гарифуллин Макдон комбайнда үләнне тезмәләргә чабып йөрсә, Рәгин Васюков дон белән массаны ваклап машиналарга төяп бара. Яшел массаларны ташуда 2 ЗИЛ автомашинасы, 1 МТЗ-82, 2 МТЗ-12-21 тракторлары җәлеп ителгән. Аларны хезмәтләндерүче водительләр Рүзел Шафиков Анатолий, Васильев, механизаторлар Алмаз Гасимов, Павел Иванов, Ильис Шакирҗанов югалтуларсыз массаны ташый. Синаш Телекей фермасы янындагы базга салына. Аны К700 һәм ДТ-75 тракторларында Флорис Шайбаков белән Фидаил Якупов технологияны төгәл үтәп тыгызлап тора. Кайткан массаның исәбен учетчы Рәвис Акмалов төгәл алып бара. Эш 2 сменада башкарыла. Игенчеләргә 2 тапкыр тукландыру оештырылган. Баш зоотехник Тәнзил Сабиров сүзләренә караганда, малларга тулы кыйммәтле азык ашату оештыру өчен аеруча сенажның сыйфатлы булуы мөһим. Ә моның өчен инде биредә куелган бурычлар уңышлы гамәлгә ашырыла. Эшче көчләр җитәрлек, техника төзек, ягылык майлы материаллары алдан хәстәрләнгән. Җәмгыять уңганнары 2219 тонна сусыл азык хәзерләүне максат итеп куйган. Печән җитәрлек күләмдә тупланган. Инде уракка төшкәнче мөмкин кадәр мулрак азык запасы туплау бурычы тора. Мая газетының махсус хәбәрчесе Эльфира Нигъматуллина, Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.